Хуш, бәхил бул, Фидан абай. Халкыбызның зур шәхесен мәңгелеккә югалттык. Иң яраткан җырчыбызны соңгы юлга узаттык. Шунысы килми бердә. Сүнде сәхнә йолдызы. Кешеләрнең йөрәгенә моңы белән юл сузды. Күтәрелде баскычлардан, ләззәт алып һәр җырдан. Урап чыгып бар җиһанны яулады шөһрәт һәм дан. Күп кызларны гашык итеп, моңлы җырлар таратты. Дөньяның гел матур ягын, кешеләрен яратты. Белмәде ул картаюны, ярсу ат кебек чапты. Халкыбызның күңелендә иң түрдән урын тапты. Хуш, бәхил бул, Фидан абый. Гел йөрәктә яшәрсең. Иң якты янган йолдызның нуры булып төшәрсең. Накыя Шамил кызы Хайруллина.